Исәммесез ТМВда адымнар вакыты, бу атнадагы вакыйгалар, шәхесләр, күренешләр алдагы ярты сәгатьтә. Бүген безнең тапшыруда. Яңа канун этләрне яклады, кеше иминлеген тәэмин итә алдымы? Дәүләт советы депутатлары кемгә хат язган? Этне ату, агулау иң җайлысы. Алай гына хәл итәргә түгел. Туган телне өйрәнү кешенең үзеннән тора. Президент җитәкчеләргә нинди таләп куя? Татар телендә чыгышлар ясарга таләп итәбез. Чәчәк үстерүчеләрнең хәле гөлдә чәчәк түгел. Бу бизнес ничек яши? Чәчәкләр бизнесына да пандемияның тискәре йогынтысы булды. Әйдә Татарстан, урман эчендәге авыл тормышы. Хатын-кыз өчен хезмәт авыр инде, но без арламыйбыз. Без инде яләндек. Республикада бәйрәм уңаеннан 3 көнлек юл башланды. Хатын-кызлар көне әлбәттә бу атнаның төп темасы иде. Шуннан башлыйк та. Туучылар саны артсын өчен яшь гаилә тораклы булырга тиеш. Балаларны ашату өчен мәктәпләргә сыйфатсыз ризык сатып алганнары өчен уят. Уку дип мәктәптә тәрбияне икенче планга күчерү дөрес түгел. Әлеге фикерләрне президент Рөстәм Миңнеханов бу атнада җиткерде. Ул хатын-кыз журналистлар белән аралашты һәм җәмгыятьтә аларны борчыган сорауларга җавап бирде. Туган телдән башланып, инфляцияга кадәр барып җитте фикер алышу. Хатын-кызларны борчыган мәсьәләләргә ирләрчә караш Гөлнас Сәйфетдинова репортажында. Гаиләдән башларга кирәк. Әгәр дә без татар телен өйрәтергә кирәк, укытырга кирәк. Туган телне өйрәтү әни кешенең бурычы. Шуңа президент сүз башында гаиләнең ролен аерым билгеләп үтә. Өйдә сөйләшмәсәк, бер мәктәптә булыша алмый ди ул. Беренче чиратта үзебездән башларга кирәклегенә ишарәләп. Телне өйрәнергә безнең мөмкинлекләр булырга тиеш. Безнең әлбәттә менә балалар бакчасында беренче чиратта ул чакта әлеге зур нагрузка юк. Башлангыч классларда һәм шита татар теле мәктәпләре булырга тиеш. Татар телен саклау һәм үстерү буенча комиссияның тырышып эшләве, министрларга булсынмы, әти-әниләргә телгә өйрәтү курслары оештыру, булар барысы да уңай нәтиҗә бирергә тиеш. Без үзебезнең җыелышта бәлки әле күләме күп түгелдер, татар телендә чыгышлар ясарга таләп итәбез. Коллегияларда, сессияларда безнең шын татар районнары бар, кайда безнең бөтен чыгышлар, бөтен татар телендә бар. Шуңа күрә үзебездән тора. Гаилә аның бәхетле яшәеше өчен дәүләт тарафыннан шартлар тудырылуы кирәк. Шуның берсе 6,5% ташламалы ипотека. Ул быелның җәенә кадәр гамәлдә. 12 мең гаиләннән файдаланырга өлгергән. Аның нәтиҗәсен күргәннәр. Программа дәвамлы булырмы? Я уверен, что эти решения будут дальше продлены. Вы посмотрите, вот сельская ипотека 3%, дальневосточная ипотека 2%. Это же наши люди. Мы же обязаны обеспечить жилье. Мы говорим, у нас демография отрицательная. Конечно, отрицательная. Молодая семья шансов не имеет купить квартиру. Мөһим социаль мәсьәләләрдән балаларны сыйфатлы ашату. Хатын-кыз журналистлар махсус республика программасын булдырырга тәкъдим итә. Материальную базу сейчас смотрим еще какие-то возможности, систему закупок, чтобы качественные продукты туда поступали. Стыдно, когда мы не можем нормальную еду обеспечить для своих детей. Очрашуда балалар тәрбиясенә игътибар зур иде. Сабый кичкенәдән үк үзен кирәкле тоярга тиеш. Әти-әниләр төрле иҗади спорт түгәрәкләренә йөртә дип, мәктәптә тәрбиягә игътибар кимергә тиеш түгел ди президент. Мы у школы требуем результаты ЕГЭ и все остальное. Кого мы воспитываем, кто оттуда вышел, какие у него склонности. И вопрос 10. Это самая большая ошибка. Надо возродить системную работу классных руководителей, чтобы не каждый год он взял классное руководство там, с 5 класса и до конца доводил. С родителями работал, с ними работал. Республикада җитәкче вазифаларда хатын-кызлар күп булу белән дә кызыксындылар. Рөстәм Миңнеханов эш икән, ир-ат хатын-кызга бүлү ярамый. Иң мөһиме үз һөнәренең остасы булсын ди. Женщины вообще мы редко ошибаемся, в мужиках больше ошибаемся. Гөлнас Сәйфетдинова, Яңа гасыр каналы. Бәйрәмнең символы булган чәчәкләр темасы белән дәвам итик. Белгечләр дөньяда да, илдә дә чәчәк бизнесы пандемиядан соң баш калкыта гына башлады ди. Россиянең флористлар берлеге быел чәчәккә ихтыяҗ 2 тапкырга диярлек ким булачагын фаразлый. Алар моны оешмаларның һәм халыкның киреме кимү белән аңлата. Чәчәк ул беренче әһәмияткә ия товар түгел. Хәзер безнең республикага чәчәкләрнең күп өлеше читтән керә. Татарстан язның беренче бәйрәмендә ләлә чәчәкләренә булган ихтыяҗның күп өлешен каплый ала. Безнең җитештерүчеләр бу базарга нәрсә тәкъдим итә һәм аларга әлегә нәрсә комачаулый? Сорауларга җавапны Алия Хәйретдинова эзләде. Көнебез шушы менә шушы ләлә чәчәкләре белән башланып китә инде. Шушындый матурлыкта
Матур бит. Шундый матурлыкта көндә эшлисез инде. Көндә шушындый матурлыкта эшлибез. Көндә. Ләлә чәчәкләренә күмелгән ярты гектар теплицада 7 кеше эшли. Декабрь аенда ук 40 мең ләлә утырталар. Беренчеләре гашыйклар көненә чәчәк ата, булары 8 мартка. Моның кадәр чәчәкне лаеш эшмәкәре беренче тапкыр утырта. Шул рәвешле ул узган ел пандемия аркасында алынмый калган файданы кайтартмакчы. Үзебездә үстерелгән чәчәкләргә ихтыяҗ зур ди, һәм менә суганчаларны Голландиядән сатып алганнар. Ырлык бәясе узган ел белән чагыштырганда бермә-бер арткан. Продажи уменьшились. Коронавирус чәчәк бизнесын какшатты. Сату кимәде. Безнең илдә үстерелгән чәчәкләргә дә читтән кертелгәннә дә бәя артты. Ходай ярдәм иткәндер, әлегә ябылырга исәп юк. Киресенчә, пандемия безнең карашны үзгәртте. Һәрбер адымны бер ай түгел, бер ел алдан уйлап куябыз. Планнары зурдан. Киләсе елга 5 гектар җирдә 500 мең төп ләлә чәчәге утыртмакчылар. Шул рәвешле импортныкын алыштырырга уйлыйлар. Үзегез дә беләсездер инде, безнең Казан шәһәрендәге нәдә минерал тирә-як юннәрне әйтмим, күпме чәчәк фермасы бар. Ничектә эш урыннарын саклап калыр өчен, шушы бизнесны туктатмас өчен төрле сорттагы розалар, альстромериялар, ләлә чәчәкләре, аннары эксклюзив чәчәкләр, безнең каллылар. Буларның һәрберсе безнең теплицаларда үсә. Көн сайын моннан Казан лаеш чәчәк кибетләренә 2000 ләлә гөлләре җибәрелә. Нәкъ менә шулай түтәлләрдән үзеп чәчәкләрне кибетләргә озаталар да инде. Аларны махсус суганчалары белән бергә өзәләр. Әле киләчәктә суганчаларын кабат кулланачаклар. Алардан менә шундый матур ләлә чәчәкләре үсәчәк. Шиш тартылганнан соң менә шушындый хәлдә була ул. Ә монысы Чаллыдагы теплица 120 мең ләлә чәчәге Түбән Кама, Әлмәт шәһәрләренә озатылачак. Монда да ырлыкларны Голландиядән кайтарталар. Быел ләләләрнең 7 сортын чәчкәннәр. Чәчәк базарында көндәшлек зур булса да, бәяне тотарга тырышалар. Конкуренция да. Чәчәк базарында көндәшлек зур, аларны үстерүчеләр республикада да шактый. Күрше Удмуртия һәм Мари Элдан да китерәләр. Бу көннәрдә чәчәк кибетләрендә урак өсте көненә 100-гә якын бәйләм сатыла. Чәчәк сату нукталарын пандемиядә урап узмый. Мәсәлән, татарстанлылар яратып өлгергән роза, хризантема, ләлә чәчәкләренә Голландия бәяне 2 тапкыр арттырган, һәм менә экзотик чәчәккә бәя үзгәрмәгән. Пандемия очень сказалась на всех. Әлбәттә, пандемияның тискәре йогынтысын сиздек, чәчәкләргә бәя артты. Голландияны да аңлап була. Аларга да шул ук пандемия бит. Былтыр керми калган табышны быел кайтарырга уйлыйлар. Кибетләрдәге чәчәк төрләренә күз салсак, эштән икесе ләлә, роза, хризантемалар. Барысы да Голландия, Эквадор, Кениядан кайтартылган. Тюльпанами российскими. Без Россиядә, Татарстанда үскән ләлә чәчәкләрен гомумән алмыйбыз. Бер эшләп карадык, я үстереп өлгермиләр, я товар белән тәэмин итү соңга кала. Дөресен генә әйткәндә, безнең чәчәкләрнең сыйфаты да уртача. Бу һава торышы белән бәйле дип уйлыйм. Эквадор, Кениядә гөлләр ачык һавада ел дәвамында үссә, бездә аларга аерым шартлар булдырырга кирәк. Ә бу өстәмә чыгым. Тулысынча импортны алыштыру мөмкин түгел дип уйлыйм, чөнки җирле җитештерүчеләр әлегә моңа әзер түгел, әлегә клиентларның спросларын канәгатьләндерә алмыйлар. Бәлки бу климат белән дә бәйледер. Мөгаен алганда ассортимент белән дә. Пандемияның бу тармакка тискәре йогынтысы булса да, бизнес әле чәчәк отачак ди эшмәкәрләр. Халыкның сатып алу мөмкинлеге арту белән элеккеге ихтыяҗ кире кайтачак. Ә чәчәкне үзебездә үстерүчеләр һәм үстерергә теләүчеләрнең елдан-ел артуы бу базарда көндәшлекне арттыра гына. Димәк, бәя кисәк күтәрелә алмый. Алия Хәйретдинова, Марат Зайдуллин, Ринат Сафин, Яңа гасыр каналы. Соңгы ярты елда республика халкы сукба итләренең артуы темасын еш күтәрә. Бу мәсьәлә авыл җыеннарында гына түгел, хәтта район советы сессияләрендә дә көн кадагына чыга башлады. 2 атналык кенәзәй башлыгы үз бурчуы белән залда утырган Дәүләт Думасы депутатына мөрәҗәгать итте. Эш шунда ки 2020 елның 1 гыйнварыннан Россиядә хайваннарга карата җаваплы мөнәсәбәт турындагы закон гамәлгә керде. Зоо яклаучылар аның өчен озак еллар көрәште. Закон эшли башлады. Инде 1 ел сукба итләрне атарга да, башка юллар белән үтәргә дә ярамый. Бер яктан карасан, канун этләрне яклады, ә кешеләрнең иминлеген тәэмин итә алдымы? Фикерләрне Рания Абдрахманова тыңлады. Россиянең 498-нче федераль законы. Аның беренче бүлегендә үк максаты язылган. Бу федераль закон хайваннарны яклау максатыннан аларга карата мөнәсәбәтне кили, шулай ук рухи кыйммәтләрне ныгыта, гуманлык принципларын саклау, хайваннар янәшәдә булганда кешеләрнең иминлеген тәэмин итү һәм башка хокукларны тәртипкә сала. Закон былтыр гамәлгә керде. Аның буенча Россиядә сукба итләрне атырга, башка асуллар белән юк итергә дә ярамый. Яңа закон урам итләрен тотарга, приютка илтергә, анда стерильләштерергә яки пешәргә һәм яшәгән урынына илтеп куярга куша.
Казанның Восстание урамы. Шушы этләр аркасында халык урамга чыгырга куркып яши. Миңа да ташландылар. Ладно, еще меня кышкы кием белән ием, кышкы кием белән булмасам вообще, не знаю, что было бы со мной. Урамның икенче ягында да шундый ук хәл. Район хакимияте каршындагы парк бу. Әлеге кадрларны кешеләр телефонга төшергән. Монысы шунда ук 82-нче быйырты тирәсе. Янәшәдә генә ташландык бина. Урамда берничә эт күренә. Әле алар көн яктысында гына шундый тыныч ди якын тирәдә яшәүчеләр. Төнлә улауларына йоклап булмый янәсе. Собак 10 вот. Үземнең унлап этне күргәнем бар. Өерләре зур. Яз җиткәнен куркып көтәбез. 2 балам белән бакчага йөрергә дә куркыныч. Безнең йорттан берничә кешене тешләгәннәр дә. Һәм мондый хәбәрләр Казаннан гына түгел, республика районнарыннан килә. Менә Балтач районыннан язалар. Монысы Әлки районы яңалыгы. Бу хәбәр Мөслимнән. Бу кадрларда Яшелүзән районының Улы Ключи авылы. Күз алдыбызда Сукбайыт кибет янында эзләнә, икенчесе юл кырыенда. Монда алар күп ди авыл халкы. Собака же друг человека, но в любом случае, что... Әмма проблема кискен, безнең авылда да узарга куркыныч булган җирләр бар. Кеше кызыгып этне ашата да, хайван ул урынны үзенчә саклый һәм аннан узучыларга ташлана. Я боюсь собака ходить. Мин этләрдән куркам, телевизордан да гел күрсәтеп торалар. Эт ташланган, эт һөҗүм иткән диләр. Я лично куркам. Страшно ходить. Вот одна, если пойдешь, вот куда деваться? Аларны очратканда бер үзең булсаң талап бетерәчәкләр. Не подойдет, не спасет, сожрут прям с потрохами, как говорится. Смотри, смотри, собака-то она, собака здесь прикормлена. Он раз не нападет, таких собак не нападет. Монысы Зәй районы. Урамда Сукбай этләр байтак. Мәдинә Әхмәҗанова аларның кешегә ташланганын күрә. Бер кыз мәктәптән кайтып бара. Бер 3нче класс баласы. И бер 4 эт килеп моңа үрә башладылар. Ул кыз кычкыра йөгерә, этләр артыннан йөгерәләр. Заступиться иттем инде. Кар белән ата торгач, ул этләр машиналар астына кирип качтылар. Районда хәбәр итүләренчә, былтыр тотылган 130 этнең 124-те вакцинациядән соң кире кайтарылган. Закон таләбе шундый. Урам тулы. Кулакларына тамга салганнар дагы тимилләр диялар. Постоянно өрүп йөриләр кешегә. Куркыныч инде, конечно. Куркыныч. Район сессиясе вакытында Разиф Кәримов депутат Олег Морозовтан бу мәсьәләне Дәүләт думасында игътибарга алуны сорады. Законны үзгәртмичә, мәсьәләне хәл итеп булмый ди. И на сегодняшний момент действительно существует такая проблема, что... Чыннан да бүген хәтта стерильләштереп кайтарылган этләр дә барыбер усаллыгын күрсәтә, шул рәвешле үз территорияларын яклыйлар. Һәм бу халыкта ризасызлык тудыра. Безгә шундый мөрәҗәгатьләр бик күп килә. Халык контроле порталына Сукбай этләрдән зарланып соңгы ярты елда 300-дән артык мөрәҗәгать килгән. Айга 60 гариза дигән сүз. Димәк, проблема бар, аны инкар итеп булмый. Сәбәбе нәрсәдә соң? Шул былтыр гамәлгә кергән яңа законда түгелме? Стерильләштерелгән этләрнең хылкы әлбәттә тынычрак дип белгечләр. Әмма бу әле алар киләчәктә кешеләргә ташланмаячак дигәнне аңлатмый. Сүзләренә караганда, әлеге хайваннарда көтү инстинкты дигән үзенчәлек бар икән. Ягъни кеше үзе барганда, өерләре белән торган этләрнең берсе аңа ташланса, калганнар да аңа иярәчәк, стерильләштерелгән булуга карамыйча. Стерильләшкән ана эт кешек тапмый дигән гарантия дә юк ди табиблар. 100% гарантия беркем дә бирә алмый, потому что все-таки от характера зависит кешекнең. Но в любом случае вакыт үткәч кешек стерилизациядан соң ул әз генә тазара, успокаивается, стаялар җыеп йөрми и намного меньше опасности для человека представляет. 2019 елда Татарстанда эт тешләгән кешеләр саны 1700-дән артык булган. 2020 елның 10 аенда 1500 тирәсе. Ел буенча бу сан 20%-ка күбрәк. Димәк, законы яңа булса да, саннар кимеми. Этне ату, агулау иң җайлысы. Алай гына хәл итәргә түгел. Этләр шәһәр экосистемасының аерылгысыз өлеше ди депутат Таһир Хадиев. Бүген алдынгы илләрдә әлеге мәсьәлә уңай хәл ителә ди ул. Бүредә тук, сарык та исән булсын өчен законның үтәлешен контрольдә тотырга кирәк дигән фикердә. Миңа калса, законны иң башта үтәргә кирәк. Бу законны үтәгән чиракта безнең менә бу проблемалар килеп чыкмасы. Иң беренче кирәк этләрне тота торган урын, ул приют дип атала. Менә шуның өчен безгә закон бар. Норматив менә бу чыганаклар барсы да алар тәэмин итәләр, аны үтәргә кирәк. Тик ни өчен закон бар икән, урамдагы Сукбай этләр проблемасы хәл ителмисең. Эш шунда, һәр районда приют төзү, этләрне тотып вакциналаштыруга җибәргәнгә караганда кыйммәткәрәк чыга. Шуңа районнар җиңелрәк юлны сайлый. Гәрчә уңышлы мисаллар да бар. Әйтик, Аксубай районында Марина Симакова 250 эт һәм мәчегә приют төзегән.
О создании приюта я никогда не задумывалась. Приют булдыру турында уйлаганым да юк иде. Очраганда хайваннарга ярдәм итә идек, әмма бер вакыт алар шул кадәр күп җыелды. Песи һәм этләргә яшәргә урын кирәк була башлады. Шулай оештырдык. Димәк, теләк һәм контроль булганда проблеманы хәл итеп була ди депутатлар. Алар Дәүләт Советы рәисе исеменә хат юллаган. Законның үтәлешен контрольдә тоту механизмын булдыруны сорыйлар. Безнең әле бу эшкә тотынганыбыз юк. Без нәрсәдер көтәбез, әйтәм бит, эткә, эт койрыкка. Шушы мәсьәләләр буенча дәүләт ва безнең менә шушы Дәүләт Советы рәисе Фәрит Хайгуловка яздым. Һәм шушы хат безнең хөкүмәт даирәләренә китте. Хатта шулай ук депутатлар кызыгып эт сатып алып, аннары аңардан туеп хайванны чыгарып атучыларга карата җаваплылык кертергән, хуҗасыз этләргә ярдәм хәйрия фонды оештырырга тәкъдим итә. Бу мәсьәләне хәл итәр вакыт депутатлар. Әйтик, Красноярск краенда февральдә 5 кешене сукбай талап үтергән дигән мәгълүмат бар. Юкса бездә дә җомга көн кич белән әсәрендәге кебек хәл килеп чыкмагай диләр. Рания Абдрахманова, Илшат Аюпов, Рамил Зәкиев, Ремзил Гарипов, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы. Бу атна Татарстан язучылар берлеге курултайында яңа рәис сайланды. Ул язучы, Дәүләт Советы депутаты, Милли шура әгъзасы, Татарстан президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү комиссиясе әгъзасы Ркаил Зайдулла. Татар җәмәгатьчелеген борчыган кайбер мөһим сорауларны аңа Фәйрүзә Мәҗитова бирде. Ркаил әфәнде, исәнмесез? Сез үз программагызда яшьләр белән эшләү, грантлар булдыру, аннары татар телендә чыккан китапларны төрле телләргә тәрҗемә итү турында әйттегез. Менә эшне нәрсәдән башларга уйлыйсыз? Ничек кенә гаҗәп булмасын, хуҗалык эшләреннән башларга туры килә. Менә бинаның түбәсеннән су үтә икән, менә иң беренче миңа түбәне ямарга кирәк. Теге тип эшкә килгәндә, менә безгә хәзер татар әдәбиятына нәрсә җитми. Безнең укучыларга нәрсә җитми. Укучыларның игътибарын ничек җәлеп итәргә? Нинди әсәрләр кирәк? Яшүсмерләр өчен. Әлбәттә, грантлар турында мин сөйләшәчәкмен. Әлбәттә, анасын бөтен дәүләтнең күзенә генә карап торырга ярамый. Иганәчеләр белән дә эшләргә, аларның кайберләр белән сөйләштем дә мин ярдәм итәргә әзер, фидакар, милли җанлы кешеләребез бар. Соңгы елларда язучылар берлеге тәнкыйть утына тотылды. Әйтик, биналары бар, чаралар узмай. Төрле милли мәсьәләләргә үз мөнәсәбәтләрен белдермиләр һәм аннан соң яхшы китаплар языла, ләкин басылып чыкмый дигән сүзләр булды инде. Сезнең моңа мөнәсәбәтегез ничек һәм хәл үзгәрерме? Язучылар берлегенең үзенең вазифалары бар. Ул татар әдәбиятын пропагандалау, язучыларга хәл кадари мәгънәви һәм матди ярдәм, менә бу китаплар турында әйттегез сез. Менә миңа әйтсеннәр, кайда шушындый талантлы шедевр басылмыйча ята. Китерсеннәр, мин карыйм, укып чыгам һәм әйтәм. Бу бинаны буш тоту, янәсе монда ниндидер чаралар үтми дигән сүз белән дә бөтенләй килешеп бетәсем килми. Менә әлбәттә вирус китер, әдәбият калыр, без ул очрашуларны яңадан башлап җибәрәбез. Һәм әлбәттә зур залларда безнең теге Олпат классикларыбызның хәзер бүгенге заманда яшәгән инде шактый яшьтәге аларның юбилейлары бик булачак быел. Аларның юбилейларын, иҗат кичәләрен, гомер бәйрәмнәрен зурлап уздырырга исәп бар. Милли мәсьәләләрне хәл итүдә Татарстан язучылар берлеге ничек катнашыр? Татарстан президенты хозурында безнең бит инде татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре буенча комиссия төзелде Марат Әхмәтов җитәкчелегендә. Иңгә торып, шушы татар мәгарифен сакларга, мәгарифен саклау, ул инде әлбәттә милләтне саклау. Милләтне туплау. Безнең бит инде менә хәзер бигрәк тә менә шушы халык санын исәпкә алу алдыннан җан исәбен безнең татар милләтен берничә бүлеккә, кысымга, берничә өлешкә бүлергә маташучы дип әйтәм мин. Кешеләр дә бар икәне менә билгеле булды. Ул инде бүген генә пәйда булган хәл түгел, әлбәттә. Шуларга каршы да без бердәм әлбәттә мин аларга ниндидер теге күсәк күтәреп керәшергә чакырмыйм, ләкин без үзебезнең сүзне әйтергә тиеш, аларга җавап бирергә тиеш. Әңгәмәгез өчен бик зур рәхмәт, уңышлар. Рәхмәт. Бу темага Данил Сәфаровның да өстәп әйтер сүзе бар. Кадакны карыйк. Исәнмесез. Алдагы сюжетка ияреп, булмас димә дөнья бу. Владикавказда китап сөючеләр клубындагы мәдәни очрашу җыйнаулашып, сугышу белән тамамланган. Бер китапның эштәлеге буенча фикер алышу шул кадәр кызган ки, соңгы аргумент эшкә җигелгән: йодрык. Өйрәтербез без сине китап яратырга.
Чараны оештыручылар үз сайтларында гафу сүзләре язган. Кызганыч, кайбер китап сөючеләр чарадан җимерек битләр белән кайтып китте диелә анда. Вот. Выучить от сих до сих, приеду проверю. Если не выучите, моргалы выкурю, пасти порву. Безнең Татарстанда да язучылар берлеге җыеннары шактый киеренке уза. Әмма ярый әле тукмашуга кадәр барып җитмиләр. Күз алдыма китерәм. Тукай премиясе лауреаты, Җәлил премиясе лауреатына йодрыгы белән бер кизәнүе була, кулын арттан берәү тотып кала. Артка борылып караса, анда Ркаил Зайдулла. Ребята, давайте жить дружно. Белоруссиядә Кривоносов фамилияле полковник Илбашы Лукашенкодан үзе әйтүенчә заряд энергии и решительности алган һәм шуны түкми-чәчми хезмәттәшләренә тапшырачак хәзер. Получил от главнокомандующего вооруженными силами Республики Беларусь заряд энергии и решительности, который намерен сейчас передать военнослужащим вооруженных сил Республики Беларусь. Элек шундый мәзәк бар иде. Кем армиядә булган, шул циркта көлми дигән. Шәнчелеп китсен коронавирус чикләүләре. Кул бирешкәндә вирус таралса, президент энергиясе җиңәчәк аны. Есть теория 6 рукопожатий. Вот это ты. Вот это президент. У тебя есть знакомый. У него тоже есть знакомый. И так дойдет до президента, понимаешь? Ахыр чиктә заряд энергии и решительности бөтен хәрбине әйләнеп чыга. Берсе дә аны кесәсенә шәлдереп калмый. Ә иң авыры шушы кара чәчле ханымга булгандыр. Шаркылдап көлүдән ул көчкә тыелып торасыман. Люблю и служу Республике Беларусь. Казанда фатир бәяләре бик артты. Әмма моңа көенәсе түгел, сөенәсе икән. Илсур Метшин шулай аңлатты. Мантык мондый, казанлылар үзләре дә сизмәстән байып куйганнар. Менә уйлап карагыз, сез гомер иткән фатирыгыз 3 миллион сум торган иде ди. Ә шушы 1-2 ел эчендә ул 5 миллионга менде. Шәп бит. Һәм иң мөһиме, сез моның өчен берни эшләмәдегез. Если бы у меня вчера было 5 рублей, у меня и сегодня 3 нет, но не очень мало. Машина бәяләре дә артуга шатланам мин. Элек 1 миллион сумлык машиналарда миллионерлар гына йөри иде. Хәзер исә берәр Корея машинасы, хәтта үзебезнең илдә җитештерелгән урта кул машина да 1 миллион сум тора. Шулай итеп, үзебез дә сизмәстән миллионерларга әйләнеп барабыз. Жить, как говорится, хорошо. А хорошо жить еще лучше. Точно. Без Татарстандагы туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елына багышланган махсус сәхифәбезне дәвам итәбез. Ул республиканың күп милләтле авыллары һәм анда яшәүче гаҗәеп кешеләр турында. Булачак бәйрәм уңаеннан бу юлы бик үзенчәлекле урынга юл тотарбыз. Теләче районының Лесной авылы. Монда агач үстерү һәм аны эшкәртү белән шөгыльләнәләр. Шул исәптән хатын-кызлар да, егетләр ауга да йөри. Агач ташучы кызлар казакча пешерелгән 40 үрдәк рецепты һәм районның милли бренды булган шиге үрнәкләре белән Айгөл Бәдретдинова таныштырыр. Кайчан кирсәң шаулый горурланып, тавышы гөрләп тора тамырдан. Әкиятләрнең теле белән миңа ни сөйли урман, ни сөйли урман. Бер ни сөйләми, әйдә инде, көтәләр бит. Тукта инде, Рамил, илһамландым бит әле. Бүген без Татарстанның төньягында, Казаннан 78 километр ераклыкта урнашкан Лесной авылында кунакта. Монда татарлар, руслар, керәшеннәр, башкортлар яши. Әйдә Татарстан, күп милләтле дуслыкның матур үрнәген карыйк. Алар аны Лесной дип йөртә, татарчага тәрҗемә итмиләр. Авыл клубы мөдире Гөлия Бахмина безне банкага тутырган үрдәк белән каршы ала. Казах ризыгы ди, шуның рецептын өйрәтәчәк. Мин үзем Казахстаннан, менә шунда тәмле итеп пешерәдек без. Анда безнең ирләребез, әтиләребез охотага йөриләр. Шулай итеп банкага ни өчен? Чөнки аның кыр үрдәгенең үз тәме бар. Теге су тәме килә, менә аны шул бетерер өчен төрле специялар тутырып, кыш ите, суган, сарымсак, яшелчә, тәмләткечләр барысы да катлап банкага тутырыла. Сыңгы слой специялар тутырабыз. Гөлия, сез үзегез шундый матур татар телендә сөйләшәсез, ә үзегез Казахстанда туып үскәнсез. Минем әни белә әти арчаякларыннан татар теле, ана сөте белә керде. Мероприятиялар үткәрәбез без. Афәрин булдырдыгыз мәсәлән, анда менә 2 команда ештереп батл ясыйбыз. Руслар ничек татарча беләләр сүзләрне, и татарлар инде кем ничек русча белә, менә шундый батллар ясыйбыз без. Ә ризык пешерүдә батллар буламы соң сезнең? Була, ничек кенә.
ярым сәгатькә тыгабыз. Аның сөякләре дә йомшак була. Тәмле булыр инде. Тәмле була. Ниндидер тавышлар килә, сез кунаклар көтәсезме әллә? 8 мартка әзерләнеп. Проходите, здравствуйте. Идем. Руслар, татарлар, керәшеннәр, башкортлар һәммәсенең үз тәмле ризыгы. Авылдашлар 8 март бәйрәмен шулай каршылаячак. Өстәлдә шикмәнле бәрәңге дә, гөмбә дә бар. Русча итеп пилмән дә бөккәннәр. Аны лесныйда эченә ит белән бәрәңге салып ясыйлар. Керәшеннәр балык бәлешеп пешерергә ярата. Бер слой бәрәңге салабыз, бер слой яңадан балык. Балык лесной күленнәнме? Әйе, лесной күленнән минем иремдәген, малаемдагын бал тотарга бик яраталар. Балык тоту, урманчылык, умартачылык, күлләргә бай урман янында урнашкан леснойда тырыш халык яши. Ел сайын 1000 гектарга якын агач утырталар. Бу елына 1 миллион агач дигән сүз. Урман утырту белән шөгыльләнәләр. Элегрәк булган инде монда күмер чыгарганнар, сугыш елларында утын әзерләгәннәр, чана ясаганнар, арба тәгәрмәчләр ясаганнар. Суда балык yüzədirlə, su salqının sizədir. Лесной бистәсе тарихы 1917 елда Саба лесхозына караган җирләрдә Ленин урманчылыгына нигез салыну белән башланып китә. Урманнары белән дан тоткан әлеге җирлеккә 1931 елда якын тирә авыллардан берничә дистә гаилә күченеп килә. Төп кораллары балта һәм кул пышкысы була. Монда төпләнгән беренче халык урманчылык белән шөгыльләнә башлый. Рамил адашкан мәллә? Безне агач эшкәртү цехында көтәләр. Агач эшкәртү цехына экскурсияне җитәкче Алмаз Сәхтиев уздырды. Мондагы нәфис кызларны күреп шок катырлык. Көчсез затлар дияргә теләйләнми. Раилә Мәхәрләмова монда 11 елын эшли. Хатын-кыз өчен хезмәт авыр инде, но без арламыйбыз. Без инде яләндек. Үз хезмәтебезнең нәтиҗәсен күрү, бу поддоннарның китеп баруы, файдаланылуы безнең өчен бик мөһим. Хикмәт игътибарда ди җитәкче. Мактап торсаң, хөрмәт итсәң, 8 март кына түгел, көндә тырышып эшлиләр. Безнең хәзерге вакытта 10 хатын-кыз эшли. Карагыз әле 8 март бәйрәме белән ничек котлыйсыз соң? Сез инде роза урынына агач ботагы бүләк итәсез тирәйме? Әлбәттә без үзенчәлекле котлыйбыз, но беренчедән инде без җылы сүзләр әйтәбез. Һәм без аларны бик яратабыз. Лесной авылы хатын-кызлары чиккән сөлге һәм кул яулыклар инде 8 ел Теләче районының бренды булып тора. Сабан туй бәйрәме дисеңме, Тассерның 100 еллыгымы бер генә тантаналы чарада менә шушындый милли үрнәкләрсез узмый. Лесной авыл клубында чигелмәгән бер әйбер дә юк. Монда төрле милләтләрнең курчаклары да, урман нигъмәтләреннән кул эшләнмәләре дә бар. Шәл бәйләдем. Безнең талантлы эшләребезне беренче чиратта барлау, ашыклау, аларга ярдәм итү. Әлбәттә, туризм өлкәсенә дә бу безнең шигүле бизәкләребез кирип китергә мөмкин. Ул милли үрнәкләрне буыннан буынга авылда яшәүче өлкәннәр тапшыра. Гәүһәрия Ибраһимова шигүдән тыш шигырьләрдә яза. Ага соң син чишмәкәем, суың салкын, шундый саф. Саф сулы чишмәсен яратмый мөмкин түгел. 2019 елда Леснойда яшәүчеләр аны үзара салым акчасына төзекләндергәннәр. Бердәмлекнең сире бер-береңне хөрмәт итүдә. Җирлектә катнаш никахлар күп. Бергә дус яшибез, бергә аңлашабыз. Рус бәйрәмнәрендә үткәрәбез, татар бәйрәмнәрендә үткәрәбез. Леснойны ничек яратуларны алар бер сүзгә дә сыйдыра ала. Табигать өчен яратабыз. Бай урманы өчен. Балыклы күлләре өчен. Акыллы һәм сәләтле балалары өчен. Сезнең белән очрашулар юлый дәре истәдә шу. Теләче районыннан Айгөл Бәдретдинова, Гадел Миндубаев, Яңа гасыр каналы. Бүгенге адымнар тәмам. Мин барлык туташ ханымнарны, әни әбиләрне бәйрәм белән котлыйм. Исән сау булыйк, тормышны яратып яшик.